Март үтте, апрель етті. Апрельда Йошкар-Олага, Ижевскийга гастрольдар булырга тиеш ине. 75? 75. Юбилей бит. Біздің да бит юбилер бар. Ул да бит һугыш тамамланган елда туган. Андрей Макайоновтың трибунал пьесаһы буенча спектакльдән һуң уны СССРдагы иң шәп Надя дип мактагандар. Тәрән хисле һәм милли тойгылы актрисабыз. Тәүге тапкыр сәхнәдә Тансулпан ролен ул башкарган. Ул хатта алып Көнсыгышта яшәп килгән. Убырлы карсык роле менән бөтә Рәсәйгә урап сыккан. Казан, Оренбур, Санкт-Петербург, Иркутск һәм Грозный калаларында булды. Ул хисле актриса, ул шигырьләр яза. Ул Инстаграмда бик әүзем ултыра. Димәк, ул бөтә котлауларда ла укыясак. Туган көндәр елда кабатлана. Ә юбилей 5 елга бер тапкыр. Тәнзилә Денислам кызы, без өйдә утырабыз. Һәм күркәм юбилейгыз менән һезгә онлайн теләкләребезне җиткерәбез. Һәр вакыт нурлы булыгыз. Елмаеп, көлеп яшәгез. Күңел тыныслыгы һезгә. Дилә апай, Упыриха. тагы ла күп тапкыр Зөләйха спектаклендә уйнарга ятһын бергә. Без сезне хөрмәт итәбез. Кадерләйбез. Һәр вакыт шулай матур булып калыгыз. Рәхәтләнеп репетицияларга йөрер инек. Бәхетле булыгыз, Танзилә Денисламовна. Һәр көнегез язгы кояштай сагы булһын. Йөрәгегез һәр вакыт яшь булһын. Тәнзилә апай, тагыла күп тапкырлар фестивальләргә, гастрольләргә бергә йөрергә ятһын. Театрыбызга 100 яшь, ә Тәнзилә Денисламовна ошо тарихтың яртыһын театрыбыз белән бергә үткән. Танзилә Денислам кызы. Режиссерлар бер-берен уздырып, сезгә рольләр тәкъдим итеп торган. Театрыбызның агынайы буларак, яшьләргә артабанда үрнәк булып торыгыз. Башкорт академия театры сәхнәһендә 100 яшькә тиклем тамашасыны куандырып уйнарга ятһын. Юбилейгыз менән! Котлар!